Aprel şiiriyet ayı, Büyük Tatar şairi Gabdulla Tuqayni dünyaga бүләк иткән ay. Aprelning 26-sında Ылы шәхеснең тууына 130 yıl. Şairning ijadын yaratучылар bu günlerde Tuqay ruhu белән яши. Балалар аның şiirләрен сөйли, өлкәннәр исә шагыйрьгә карата мәхәббәтен үз шигъри тизмәләрендә чагылдыра. Шәһәрнең 8-нче мәктәбендә Tuqay безнең күңелләрдә исемле чара Габдулла Tuqayның туган көне юбилеена багышланды. Төшке көннәрдә төнлә яланайы күлмәкчән киңчә төшкә чыккан икәндә бераздан өйгә кермәкче булып ишеккә киләм. Әмма ишекне ача алмыйм. Аякларым бызга ябышып кайтканчы китеп торам. Бала чактан ятимлек ашысын татыган, тормышның төбеннән күтәрелгән бөек шагыйрьнең истәлекләрен 7-нче А сыйныфы укучысы Рәмис Кәримуллин яттан сөйли. Ул бүген шагыйрь образында. Исемдә калганнар әсәрендә Нәни Апушның балачак хатирәләре яктыртыла. Күз алдына шагыйрьнең күргәннәре аның эчке кичерешләре килеп баса. Мәктәптә Габдулла Тукайның иҗатын укучылар яратып өйрәнә. Мин яратам туган авыл шигырен. Чөнки бу шигырь аның бөтен каяу яшәгән, ул шул матур аның яшәгән урыннарын күрсәтә. Габдулла Тукай, туган авыл. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен белән, шуңар күрәсием, җаным, тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган. Шунда әввәл Коръән аятын укыган. Шунда белдем Рәсүлебез Мөхәммәдне, ничек михнәт, җәфа күргән, ничек торган. Истән чыкмый минем монда күргәннәрем, шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне, сука белән йыртып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрәм. Билгесездер, кая ташлар битәкдирем. Кая барсам, кая торсам, ни эшләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Шүрәле урманда былтырга хәйлә кырып кытыкламакчы була, әмма былтыр аңардан да остарак. Бармак бүрәнәгә кысыла. Бу ике образны да бик килештереп уйный укучылар. Шүрәле образында уйнаучы Зарина костюмны әнисе белән бергә теккән. Әле бик матур итеп бу образны рәсемгә дә төшергән. Былтырны уйнаучы егет рус милләтеннән, шуңа да карамастан Габдулла Тукай шигырьләрен бик яратып укый. Габдулла Тукайның иҗатын бик каты яратам. Шуның өчен мин аңарга шундый матур плакатны ярдәм иткән идем. Ышкулга Тукай иҗаты миңа бик ошый. Мин кичкенә чактан аны укый идем. Минем әбием миңа укый иде, Габдулла Тукайны. Бабаем да, әбием дә, әнием дә укый иде. Шуның өчен мин кичкенә чактан уже Габдулла Тукайны ярата башлаган идем. Миңа бик шүрәле каты ошый. Ул шундый үзенчәлекле шундый герой. Бөтен сыйга торган өчен и ул кыстырган өчен миңа бик кызык булды. Шагыйрь иҗаты рәсемнәрдә дә чагыла. Мәктәптә Габдулла Тукайның тууына 130 еллыгына багышланган айлык үткәрелгән. Без укучылар белән рәсемнәр ясадык. Аннан соң төрле стена газеталары чыгардык, шигырьләр конкурсы, үзләре иҗат иткән шигырьләр конкурсы үткәрдек. Аннан соң рефератлар, иҗади эшләр конкурсы дисеме, интеллектуаль хоккей шундый бик кызыклы үтте. Аннан соң күңелем Тукай белән сөйләшә дигән конференция үткәрдек. Тукай ролендәге укучыларның сорауларына җавап бирде, бик күңелле үтте. Тукай безнең күңелләрдә чарасында укучылар шагыйрьнең шигырьләрен сөйләде, викторина сорауларына җавап бирде. Кичә халкыбызның гимны әверелгән Габдулла Тукайның туган тел җыры белән тәмамланды.